Саба доконнары телевидениесендә җырлы бүләк тапшыруын башлыйбыз һәм котлау хатлары тыңларга бүген истәлекле бәйрәмнәрен, туган көннәрен билгеләп үтүчеләрне зәңгәр экраннар каршына якынрак чакырып калабыз. Беренче котлауыбыз безнең Теләче якларына юллана. Теләче районы Теләче авылында яшәүче, безнең өчен хөрмәтле һәм туган булган Хадиев Тимершаих Кыяметдин улына 18 февраль көнне 65 яшь тула. Кадерле абыебыз, сине чын күңелдән олы юбилеең белән котлыйбыз. Сиңа нык сәламәтлек, иман байлыгы, күңел тынычлыгы, бәрәкәтле гомер телибез. Абыебыз гомере буе җитәкче урыннарда эшләде. Эш дәврендә авыр вакытларында булгандыр. Син тырышлыгың, сабырлыгың белән тыныч кына үткәрә белдең. Әле дә яшь егетләргә биргесез җиңеллек белән хезмәттәшләрең арасында хезмәт куясың. Безнең гаиләдә син икенче бала булдың. Бүгенге көндә иң өлкән абыебыз булып, син безнең өчен әтиебез урынына калган кешедә. Шуңа күрә син безнең өчен терәк тә, киңәшче дә. Тормышта булган вакытларда сиңа ярдәм сорап килергә дә без кыенсынмыйбыз. Син һәрвакыт үзеңнең ярдәм кулыңны сузасың. Гаиләдә дә абыебыз синең урының түрдән, киленебез Нурзия апай белән тигезлектә пар канатлы булып, улларыңа, киленнәреңә, әти, оныкларыңа дәүәти булып, бәхетле, тигез гомер кичерүеңне телибез. Килер көннәрдә дә туганнарың янәшәсендә кайгы-хәсрәтләр күрмичә, изге дөньяның барлык рәхәтлекләрен күреп, яшәргә язсын сиңа дибез. Киләчәгең җыр кебек матур, кояш кебек якты булсын. Һәр гомернең кышы, көзе була, ә синеке һаман җәй килеш. Кешелегең сине яшәтәдер шулай яшь килеш. Тулы тормыш белән яшисең син, нәтиҗәсе мәгълүм һәр кемгә. Бәхет белән саулык, сәламәтлек Ходай бирсен сиңа һәр көндә. Гомерне бит еллар билгеләми, яшәү дәрте булсын күңелдә. Сәламәтлек, бәхет, куанычлар юлдаш булсын сиңа гомергә. Иң изге теләкләр белән туганнарың, энең Мөдәрис, сеңелләрең Нәзирә һәм Рәзифә гаиләләре. Теләче районы Теләче авылында яшәүче Тимершаих абый Хадиев 65 яшь тулган туган көнегез котлы булсын. Алга таба да менә шулай туганнар кадер хөрмәтендә, гаилә җылысында бәхетле булып яшәргә язсын сезгә. Manzara bik küpelerde, Күрше-күршегә керешми, Туган-туганнар белән йөрешми, саулык бирешми. Туган-туганнар белән йөрешми, саулык бирешми. Аллага шөкер бергәбез, Аллага шөкер бердәнбез. Шын туганнарча яшәдек, шын туганнарча яшибез, электә бүгендә без. Шын туганнарча яшәдек, шын туганнарча яшибез, электә бүгендә без. Сез мин диеп, мине сез диеп, Өзелә торганнарым, Бу кемнең туганнарысың, бу кемнең туганнарысың, бу минем туганнарым. Бу кемнең туганнарысың, бу кемнең туганнарысың, бу минем туганнарым. Аллага шөкер бергәбез, Аллага шөкер бердәнбез. Шын туганнарча яшәдек, шын туганнарча яшибез, электә бүгендә без. Шын туганнарча яшәдек, шын туганнарча яшибез, электә бүгендә без. Унна башы кара каршы,
Eşimiz birge başыбыз. Hasret күрмәсен башыбыз, hasret күрмәсен башыбыз, сау булсын һәр кайсыбыз. Hasret күрмәсен башыбыз, hasret күрмәсен башыбыз, сау булсын һәр кайсыбыз. Аллага шөкер бергәбез, Аллага шөкер бердәнбез. Шын туганнарча яшәдек, шын туганнарча яшибез, электә бүгендә без. Шын туганнарча яшәдек, шын туганнарча яшибез, электә бүгендә без. Партайышырбыз туганнар, суынмасын аралар. Араларның бердәмлеген дәвам итсен балалар. Араларның бердәмлеген дәвам итсен балалар. Аллага шөкер бергәбез, Аллага шөкер бердәнбез. Шын туганнарча яшәдек, шын туганнарча яшибез, электә бүгендә без. Шын туганнарча яшәдек, шын туганнарча яшибез, электә бүгендә без. Электә бүгендә без. Аллага шөкер бергәбез. Җырлы бүләк тапшыруын алга таба дәвам итеп, киләсе котлау катына күчәбез. Шәпки Саба авылында яшәүче кадерле кешебез, әтиебез, бабаебыз Галимулла Насыйбулла улы Насыйбуллинның 11 февральдә олы юбилее. 1968 елдан 1980 елга кадәр Янил училищесы Теләче филиалында мастер укытучы, 1980 елдан Саба һөнәри училищесын башлап, ачып җибәреп, 1990 елга кадәр эшләп, лаеклы ялга чыккан. Бар гомерен яшьләргә багышлап, һөнәри белем бирү белән бергә олы тормышка әзерләгән. Зур хөрмәткә лаеклы, олы җанлы, газиз әтиебез. Сине ихлас күңелдән матур бәйрәмең, олы юбилеең белән котлыйбыз. Сиңа нык сәламәтлек, күңел тынычлыгы, гаилә шатлыгы, кайгы-хәсрәтсез көннәр, балаларыңның һәм оныкларыңның күңел җылысын тоеп, игелекләрен күреп, бәхеттә, шатлыкта озын гомер кичерүеңне телибез. Рәхмәт, әти, безне күпләргә үрнәк булырлык, нык гаилә корып, пар канатларыгыз астында безне сөеп, иркәләп, яхшы тәрбия биреп үстердегез. Инде балаларың тормышта үз юлыбызны табып, күптән үз гаиләләребез корып яшәсәк тә, син әни белән һаман без дип янып, көеп яшисең. Сезнең алда баш иябез. Бөтенесе өчен дә зур рәхмәтебезне әйтәбез. Шатлык, куанычлар, сәламәтлек юлдаш булсын, әти, гомергә. Йортыбызны җылытучы учак, нур сибүче кояш син безгә. Гаиләбезнең ныклы терәге син, әни белән тигез яшәгез сез. Ничек матур парлап йөргәндә, шулай бергә каршы алыгыз сез, без сагынып кайтып кергәндә. Иң изге теләкләр белән әниебез Сәкинә, кызларың, улларың, кияүләрең, киленнәрең, оныкларың, оныкчыкларың дип тәмамлана котлау хаты. Шәпки Саба авылында яшәүче Галимулла абый Насыйбуллин, туган көн бәйрәмегез котлы булсын. Гаилә тигезлегендә, балалар игелегендә бәхетле булып, сәламәтлек белән яшәргә язсын сезгә. Кеше
Кырау төшкән диеп үпкәләмәле елларга. Өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Җырым бүләген тапшыруын шушы урында төгәлләйбез. Сезнең барыгызга да исәнлек, саулык, матур тормышлар теләп калабыз. Алдагы көннәрдә дә безнең җырлы бүләк тапшыруына матур эчтәлекле котлау хатларыгызны юллагыз. Бәйрәмнәрне бергә каршылыйк. Сау булыгыз.